Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Беренче слеттан соң 8 ел узгач мәктәп урманчылыклары кабат бергә җыелды. Ак калфаклылар Орча районында. Океаннарны гизгән батыр ир-егетләр хәрби диңгез флоты көнен билгеләп үтә. Беренче слеттан соң 8 ел узгач мәктәп урманчылыклары кабат бергә җыелды. 29-31 июль көннәрендә Кукмара районының Лубян урман техника көллиятендә мәктәп урманчылыкларының икенче слеты узды. Мәктәп урманчылыкларының икенче слеты Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан гамәлгә куела. Шараның максаты укучыларга һөнәри юнәлеш бирү һәм урман эше осталыкларын үзләштерүдә ярдәм итү. Мәктәп урманчылыклары эшчәнлеген шагылдырган күргәзмәләр байлыгы бер-берсен кабатламавы белән үзенчәлекле иде. Саба урман хуҗалыгы әзерләгән күргәзмә исә иң зурысы һәм эчтәлеклесе булды. Орча районы Сурыннар урманчылыгыннан Татарстан Республикасының атказанган урманчысы Юрий Николаев: "Без балалар белән эшләүгә һәр вакытта да зур әһәмият бирәбез. Урманчылык белән бәйле һөнәрләргә карата кызыксыну уятырга тырышабыз" ди. Безнең школ институты ягына килгәндә, ул балалар ягына килгәндә, без бик күп еллар буе шулар белән эшләп киләбез инде. Без шушы балалар ясаган даже менә карагызда беренче класс укучысы ясаган менә дисе булышкандыр инде. Менә шул именно школ институты балалар белән эшлибез мәктәптә. Безнең питомник бар урманчылыкта. Шул урманчылыкта, шул питомникта үстерү өчен күркәләр җыябыз. Тоже балалар булса, күркәләр җыярга. Шуны үзебезнең цех переработка бар. Шишка обрабатывать итәләр. Шунда шишка шушылка сдавать итәбез җыеп. Казанка елгасының башлангысы бездән башлана. Сурыннар урманчылыгыннан башлана. Казанка елгасының башландыгы. Менә ел сайын без шул балалар белән, мәктәп балалары белән шул елга тирәләрен чистартып торабыз, чистартырга тырышабыз инде. Ел сайын 1-2 тапкыр выездга чыгып чистартабыз. Балаларның да сюжетка әзерлек белән килүләре күренеп тора иде. Иң мөһиме, алар табигать, урман белән бәйләнештә яшиләр. Безнең авыл ул матур урманнар кырында урнашкан. Аның тирә-ягында гел урман, кырлар. Без шунда үстек уйнап, дуслар белән бергә. Без төрле экскурсияларга барабыз, агачлар утыртабыз үзебез мәктәп кырында. Күбрәк урманнар булсын өчен, агачлар үссен өчен, табигатьне саклап калыр өчен төрле акциялар үткәрәбез. Мин урманны яратам. Минем әнием завод, шуның өчен мин русча белә торган аракларны җыеп, монда алып килделәр. Без менә мәктәптә төрле анда гөлләр утырттык, матурак булсын өчен, менә урманда агачлар утырттык. Слетның тантаналы ачылышында Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты вәкилләре катнашты. Алар иң элек Лубян урман техника көллиятендә белем алган легендар урманчы Нургали Миңнехановны искә алдылар, көллият белән таныштылар. Слетның тантаналы ачылышында Татарстан Республикасы мәктәп урманчылыклары парад белән үтте. Слетның мәртәбәле кунаклары ярышта катнашучыларга үз теләкләрен җиткерде. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның ярышта катнашучыларга карата сәламләве укылды. Республикада 50 мәктәп урманчылыгы исәпләнә. Алар 1200-дән артык укучыны берләштерә. Икенче слетта исә 31 урманчылыктан 200-дән артык укучы катнашты. Һәр команда герб, девиз, форма әзерләгән иде. Беренче слет моннан 8 ел элек Саба урманчылыгында үткән була. Ул вакыттагы җиңүче Саба урманчылыгы командасы әлем күтәргәннән соң инде ярышлар башланып китте. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров слетның Лубян урман техника көллиятендә узуы зур әһәмияткә ия булуын ассызыклады. Безнең Лубян колледжы бит инде без инде саныйбыз аны йөрәгебез дип киләчәк безнең урманчылык хезмәтчәннәре. Чөнки инде монда шундый гурланабыз да, белеп торабыз да, шундый булган зур хөрмәтле лесоводлар чыккан иде. Берсеннән андан Нургали Миңнеханов, Абузар Гаянов, күп безнең җитәкчеләр. Ул бит инде Лубянада монда килеп, шундый белемнәр алу, именно астан белемнәр алу дип саныйбыз. Ул иң кирәкле, алар анарсын
аграрный университетка кіріп те, лесной факультетка білім алырга мөмкинлекләре бар. Ну, мында инде Лубянның мында искитерлек безнең шул табигате, мында бөтен инфраструктурасы күләнгән, зур поддержка белән безнең президентыбызның Рустам Ильич Миңнехановның поддержкасы белән үзе поселогы да үзгәрде инде, район башлыгы да бик үзенең командасы белән көч куялар. Бүгенге көнне колледжның потенциалы зур. Еш урманчылар конкурсы ботаника һәм дендрология, геодезия, урман янгыннарын сөндерү, урманнарны яклау һәм саклау юнәлешләрендә узды. Монда үсемлекләр һәм хайваннар дөньясын белүдә, инструментлар белән эш итә белүдә, командада эшләү күнекмәләре дә кирәк иде. Ничегрәк балалар алырга җайлымы, әллә бик авыр булдымы менә бу этапларны үтүе? Кайсыдыр этапта авыр булды, кайсыдыр этапта җиңелрәк булды. Мәктәп урманчылыклары слеты Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән үткәрелә. Җиңүчеләр алга табада урманчылык буенча белемнәрен һәм практик күнекмәләрен ныгыту өчен кирәкле кыйммәтле бүләкләр алды. Алга таба слетны ел сайын үткәрү планлаштырыла. 25-27 июльдә Арча районында Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы уздырылды. Аның темасы Арча төбәгеннән чыккан язучыларның әсәрләрендә чагылдырылган йола гырыф-гадәтләрнең бүгенге көн күрештә кулланылышы иде. Күчмә утырышта Австралия, Швеция, Германия, Болгария, Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан кебек чит илләрдән һәм Россия төбәкләреннән килгән 150ләп делегат катнашты. Арчада Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының 3 көнлек күчмә утырышы булып узды. Дөньяның төрле илләреннән килгән 150дән артык делегатны утырышның беренче көнендә Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогия коллегияте кабул итте. Кунакларны 50 еллык тарихы булган Арча егетләре һәм Ләйсән кызлар ансамбльләре сәламләде. Австралия, Швеция, Германия, Болгария, Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан кебек илләрдән килгән делегатлар ансамбль башкаруында җырларны тыңлап кына калмыйча, аларны яздырып та алдылар. Арча педагогия коллегияте директоры Гөлнара Гарипова педагогик уку йорты белән таныштырганнан соң делегатлар эшне 2 төркемгә бүленеп дәвам итте. Коллегиятта алар дөньядагы бердән-бер алифба музеенда булдылар. 50 елдан артык милли мәгарифкә хезмәт иткән алифба авторлары Сәләй Вагизов һәм Рәмзия Вәлитованың тормыш юлы һәм хезмәт эшчәнлеге белән музей директоры үзе дә элеккеге елларда Арча педагогия коллегиятендә укыткан Сания Камалетдинова таныштырды. Кунаклар музейга төрле илләрдән җыелып тупланган 62 телдә басылган 500гә якын алифба китабын аеруча кызыксынып карадылар. Арча педагогия коллегиятеннән соң делегатлар Казан арты тарих этнография музее һәм музейның әдәбият һәм сәнгать бүлегенә юнәлделәр. Аларга Арча төбәгеннән чыккан дин, әдәбият һәм сәнгать әһелләре Шиһабетдин Мәрҗани, Габдулла Тукай, Галиәскәр Камал, Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәгдиев кебек күренекле шәхесләр турында музейның әдәбият һәм сәнгать бүлеге җитәкчесе урынбасары Шафигулла Гарипов сөйләде. Биографияләрдәге кызыклы мәгълүматлар, әсәрләрнең язылу тарихы, аеруча халык һөнәрчелеге белән бәйле тарихи ядкарлар берсе дә кунакларны битараф калдырмады. Аннары барлык кунаклар 3 бала әнисе Алия Фаздалова җитәкчелегендәге Остабикә иҗат студиясына килде. Студия җитәкчесе сүзләренә караганда монда балалар да, өлкән ханымнар да, хәтта ир-егетләр дә калфак чигү, тегү, бәйләү һәм башка кул эшләре белән шөгыльләнә икән. Алар милли бизәкләрне заманча материаллардан ясыйлар. Бер генә остада да очрамаган үз алымнарын булдырырга тырышалар. Барыбызга да мәгълүм булганча, Таттелеком җәмгыяте Мулла чишмәсен яңартып эшләгән иде. Чишмәне генә түгел, елга аша салынган күперне дә алыштырган иде алар.
Ә менә икенче көнне Аккалфаклылар Тукай эзләре буйлап Кушлавычтагы тау астындагы бу чишмәнең заманында Габдулла Тукайның бабасы Мөхәммәд Галим карап торганын белделәр. Чишмәнең исеме Мөхәммәд Галим мулла хөрмәтенә Мулла чишмәсе дип аталган. Мулла чишмәсен ачу тантанасында катнаштылар алар. Ачылыш тантанасында Таттелеком җәмгыяте директоры Лотфулла Шәрифуллин Тукай премиясын алганда, аны Татарстанда Тукай урыннарын төзекләндерүгә тотачакларын әйткән иде. Яңартылган Мулла чишмәсе әлеге вәгъдәнең үтәлүенә бер дәлил булып тора. Чишмәнең исеме элеккегечә Мулла чишмәсе булып калган. Ә менә аңа илтә торган күперне Кушлавыч авылы халкы хәйрияше исеме белән Лотфулла күпере дип атый. Чишмәне ачуда шулай ук Таттелеком җәмгыятенең генераль директор урынбасары Рөстәм Гомәров, язучылар берлеге рәисе Данил Салихов һәм читтән кайткан кушлавычлылар катнашты. Адәм баласы тугач, соңгы юлга озатканда да ирененә су тигерәбез. Су яшәешнең беренче чыганагы. Менә шушында биек Тукайыбыз аваз салгач та, аның ирененә беренче тапкыр су тидергән чишмә, Мулла чишмәсе яңадан шушындый матур хәлгә кайтаруына Лотфулла Нурислам улына Татарстан язучылары берлеге аның идарәсе исеменнән үзебезнең каләмдәш дустыбыз Рөстәм Закуанга шушы премияны, шушы Тукайның алдагы халыкка хезмәт итүдә кертәсе өлешен күздә тотып, шушыңа тотулары өчен без олуг рәхмәтлебез. Кулга кул тотынышып, шушы чишмәгә суга төштеннәр иде. Аккалфак җәмгыяте оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова утырыш делегатларына мөрәҗәгать итеп булай диде. Мулла чишмәсе дип исем кушылган чишмәне төзекләндерүе бу инде менә безнең җаннарыбызга бүген тагын кабат аваз ярса безнең җаннарыбызда. Үзебезнең теләкләребез, гомумән һәр кешенең теләге Тукай туган җиргә килү. Тукай туган җирне күрү. Тукайлы халык белән аралашу. Менә шуңа күрә без инде бу теләкләребезгә Аккалфаклылар бүген ирештек. Ә менә чишмә ачу тантанасы, алар инде әзрәк менә шуңа туры килде диделәр. Алар тизләттеләр. Без аларга Лотфулла әфәнденең командасына бу чишмәгә кабат яшәү, яме, яшәү дәрте, яшәү куәте бирүчләргә biz Аккалфаклылар һәм бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән бик тә рәхмәтле. Чөнки менә шушы чишмә хәзер бу авылга кабат яшәү көчен кайтарачак. Яшәү көче чишмәләрдә. Менә мин кызлар үзебезнең кызларга әйтәсем килә, кая гына барсагыз да, кая гына үзебезнең туган җирләребезгә, авылларыбызга кайтсагыз да, biz инде чишмәләрне барларга бурычлыбыз. Һәр бер җирдә, менә үзегезгә максат итеп куегыз, бүген үк уйлап торыгыз. Безгә ничек тә чишмәләрне карау эшенә кабат тотынырга кирәк. Без дә әкренләп барабыз, ләкин менә бу безгә инде кабат омтылыш бирелгән нокта булды. Һәм бик зур рәхмәт Арчалыларга, гомумән хакимият, анда эшләүчеләргә һәм авыл халыкларына бик зур рәхмәт итәсем килә. Сез шул кадәр нык тырыштыгыз менә шу безне каршы алуга. Мин аны инде монда килеп йөргәнгә беләм, сезнең эш белән танышып торганга әйтәм. Гомумән үзегездә зур көч белән, үзегезгә сүнмәс татар халкында булган дәрт белән, куәт белән, үзегезнең энергия белән безне монда тартып китердегез. Без барсы өчен дә сезгә рәхмәтле. Матур итеп яшик, бергә булыйк, татар аналары булып калыйк. Киләчәктә милләт балалары үстерик. Бу безнең татар хатын-кызлары изге бурычыбыз, Аллаһ Тәгалә тарафыннан тапшырылган изге көчебез, бурычыбыз һәм инде киләчәккә дәвамчылар кайтыру бурычы безнең өстә тора. Делегатлар шушында ук юкәдән мунчала чыгару юласында күрсәттеләр, җырладылар һәм аларның чыгышын халык яратып кабул итте. Арчага килгән кунакларга гадәттә кырлайны. Габдулла Тукай бала чагында 2 елда 2 ай яшәгән Сәгъди абзый нигезен күрсәтмичә калмыйлар. Кырлайда Аккалфаклыларны
Тукайның бала чагын, гомер юлын, иҗатын күз алдына китереп бастыра торган сәхнәләштергән күренеш белән каршы алдылар. Сценарийның авторы Ак Калфак оешмасы җитәкчесе, китапханә мөдире Наилә Әхмәтҗанова. Таттелеком иганәчелеге белән торгызылган йорт Кураны караганнан соң, кунаклар Апуш кыюсының суын татыдылар. Сәяхәтнамә дәвам итте. Аннары делегатлар яңа Кәшит авылына юл тотты. Биредә авыл мәдәният йортының фольклор ансамбле чыгышын карап хозурландылар. Халыкның иң уңган булган гаиләләре белән таныштылар. Мәсәлән, яңа Кәшиттә яшәүче Хәлил белән Мәдинә Газизуллиннарның гаиләсендә булып, мунча себеркесен бәйләү турында күп мәгълүматлар да алдылар. Хәтнә авылында Таттелеком иганәчелеге белән торгызылган йортларны һәм изге чишмәне карадылар. Кичен Арча мәдәният йортында үзешчән сәнгатьтә катнашучылар спектакльләр күрсәтте. Аларның һәр чыгышын делегатлар көчле кул чабуларга күмделәр. Ой, бик матур каршы алдылар, искиткеч. Мин, конечно, белдем, что монда яхшы була. Ак Калфак, ул гел дә шундый матур оешмалар ясый. Но чтоб так хорошо, культурный шок. Бик зур рәхмәт организаторымые. Без сүз юк әйтергә. Шул хәзер рәхәт булды. Күп нәрсә белдек. Кешеләр белән таныштык. Күп танышулар, күп нәрсә күрдек, күп нәрсә өйрәндек. Тамбурная вышивка. Очень много полезного, очень бик яхшы танышулар. Мин үзем Казаннан булсам да, беләсезме, Арчада булганым юк иде, ләкин бу күптәнге хыялым һәм менә шушы Ак Калфакның җыены Арчада узганын белгәч бик рәхәтләнеп ризалаштым һәм чынлап та Арча ягын бик белә идем һәм күрәсем килде һәм инде үзем үз күзләрем белән күргәч тагы да югарырак фикердә калдым. Чөнки менә бу җыен шул кадәр югары дәрәҗәдә оештырылган бу беренчедән, аннан соң арчалылар безгә шул кадәрле күп әйберләрен, үзләренең күп әдәби мирасын, иҗади мирасын, мәдәни мирасын күрсәтә алдылар һәм әлбәттә Калфакның төп максаты ул бит инде шушы милли мирасны киләчәк буынга җиткерү һәм менә безгә арчалылар күрсәткән бөтен чараларда бу ачык чагылыш тапты һәм инде менә беләсезме, бу чараларда яшьләр генә җәлеп ителмәгән һәм менә олы кешеләр, әле шушы асылны югалтмаган әби-бабайларыбыз катнашу да бик яхшы булды. Чөнки алар әле бу уеннарны да, милли йолаларны да үзләре белеп, менә безгә җиткерә алдылар. Безнең максат инде моны киләчәк буынга җиткерү. Һәм инде чынлап та милли мирасыбыз сакланырга тиеш, һәм инде Ак Калфак иҗтимагый оешмасының төп максаты да бу мирасны саклап, аны киләчәк буынга җиткерү һәм балаларыбызны шушы әби-бабайлар йолаларында һәм үзебезнең татар халкына гына хас булган милли гореф-гадәтләрендә тәрбияләү иде. 30 июль көнне мәдәният хезмәткәрләренең җәйге спартакиадасы булып үтте. Аларны котларга, эшендә уңышларга ирешкән, мәдәният үсешенә үзеннән өлеш керткән хезмәткәрләргә мактау грамоталары тапшырырга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов та килгән иде. Мәдәният хезмәткәрләренең җәйге спартакиадасы быел Эзмә авыл җирлегендә үтте. Халыкның рухи дөньясын баетучылар спортның берничә төрендә көч сынашты. Волейбол, җиңел атлетика буенча эстафета, аркан тартышу, копчык киеп йөгерү бу әле мәдәният хезмәткәрләре бергәләп катнашкан уеннарның берничәсе генә. Һәрвакыт бәйрәм чаралар уздырып торучы хезмәткәрләрнең үзләренә дә мондый ял бик кирәк. Көн дәвамында алар яхшы кәеф белән күңел ачты, иң көчлеләр һәм җитезләр ачыкланды. Бөтен гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган, бик күп мәкаләләр авторы, әдәби иҗатны гомерлек юлдашы иткән райондашыбыз Фәүзия Хади кызы Вахитова 90 яшьлек олы юбилейын каршы алды. Фәүзия Вахитова исеме райондашларга яхшы таныш. Ул иң беренче чиратта үз эшенә җаны тәне белән бирелгән татар теле һәм әдәбият укытучысы. Тырыш хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының атказанган укытучысы исеменә лаек булган. Матбугат чараларында язмалары даими басылып торучы таңгысыз каләм иясе дә. Һәм менә дигән балалар үстергән бәхетле әни. Фәүзия апаны 90 яшьлек олы юбилей белән тәбрикләргә Эзмә урта мәктәбе коллективы да килгән иде. Шулай ук аны Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов
Балқыш халыққа комплекслы қызмет көрсету бүлігі жетекшісі Рүстем Равилин һәм башкалар құтлады. Россия Федерациясы президенті Владимир Путинның құтлауында юбиляр бик рәхмәтле булып кабул итеп алды. Фәүзия Павахитова 1928 елның 26 июлендә Арча районының Казанбаш авылында туган. Беренче сыныфка укырга керү белән дип әйтерлек үзенең булачак һөнәрендә сайлап куя. Укытучы булачакмын ди. Үземнең укытучыларыма гашык булганга. Безнең мәктәптә, Казанбаш мәктәбендә 10 еллык гомер буена 10 еллык булды. Вәлиева Камера апа менә аңа ошарга тырышадыр. Ул вакытта бит аяк киемнәр дә юк. Ул киеп йөридер. Менә хәзер кия торган ялтыравыклы галош белән носки, аппак носки. Шуңа нишләргә белмичә менә шуны яратып, Камера апа шикелле булам дип, шундый носкиләр бәйләргә өйрәнеп биттем. Фәүзия апаның иң зур горурлыгы шәкертләре. Алар аны кайчак яратып искә алсалар, үзе дә аларның уңышларына сөенеп яши. Гаиләдә исә Фәүзия апа Назым абый белән бик бәхетле гаилә булып гомер кичерәләр. 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Уллары Рөстәм абый белән Мәтлүфә апа төп нигезне саклап яшиләр. Фәүзия апаның туган көнендә исә хатирәләр күп яңарды. Безнең өчен бигрәк тә катгый булды инде. Мәктәптә дә сорау зур инде. Өйгә кайткач та без теге балаларга үзебез үрнәк булырга тиеш инде. 3 бала үстек. Сеңнекәр абый. Абый Удмуртияның атказанган врачы. Ул кайта алмады. Тоже врач Казанда сәламәтләндерү үзәгендә эшли. Фәүзия апаның улы Ирек һәм кызы Фирдәүс ханым табиблар. Соңгы вакытларда Фәүзия апа авыргалап талгач, Фирдәүс апа аңа ярдәмгә килгән. Яшь барса да, күңеле белән каман яшь Фәүзия апа әле дә тик торуны белми икән. Яни безнең күбрәк миндә хәзер тора инде узган ел инфаркт булганың инфарктына каршы күрә менә 1 ел әле ул бездә Казанда тора. Мин үзем врач, шуңа инде миңа ниләр биреп торам инде, уколлар ясыйм, дарулар белән шулай лечить дип торам инде, дәвалап торам. Ул безнең гәҗитне алдыра инде бик ярата ул гәҗитне. Аның алып кайтуга, ул аны прям көтеп тора инде почтадан шул һәр четверг килә ул безгә. Һәр шул пенҗешәмбе сайын ул аны көтеп тора. И алуга сразу ул анда кроссвордларны шише башы иң беренче. И бөтенлесен шул бер 10 минутта шишеп бетерә ул аны. Менә 90 яшендә шундый әле аның Аллага шөкер. Юк инде аларның нәселдән шулай килә. Безнең бабай да 98 яшендә вафат булды. Әнинең апасы да менә хәзер 94 яшендә. Тоже әле камил акыллы. Аларның инде шул нәселдән дә инде килә. Аннан соң безнең әни бик каты оптимист кеше инде ул. Ул бер кайчан да төшенкелеккә бирелми. Һәр вакытта ул гел аның күңеле күтәренке. И безне дә шулай иретә инде менә шундый төшенкелеккә бирелмәскә. Фәүзия апаның юбилее гомер бәйрәме бик тә матур узды. Мәсәлән, яшьлеккә кайтып, хатирәләрне яңарттык. Шулай инде балаларны инде күтәреп алып төшеп мәктәп янындагы бер әбигә дә каратып торды. Мен Рөстәм аннары Фирдәвестә әзгенә артыграк булды. Декрет ул вакытта декретта юк бит. Декретта булмагач, аның инде яшьлешәләрдә үстерәсе килә, бакчасы да бар, сыйыр да бар, бөтенесен карасы бар. Бөтенесен шишкән безнең бөтен җәмәгать эше, бөтен җәмәгать эше. Пионер вожатый, бөтен штаттан тышындалар. Пионер вожатый да, ликтор да, инде стеногазетасы редактор да, колхозныкы да, бригаданыкы да. Бер туктаусыз докладлар сөйләгәндә 9 май фәлән бөтен бәйрәмнәрдә инде аны сөйли торган, чәдерган, аны сөйли торган инде. Менә шулай итеп безгә җәмәгать әкәмәт күп булды. Авырлыклар артта калган. 90 ел гомер искән җил кебек узган да киткән. Яшәлгән һәр көн кадерле икән. Балаларым бәхетле булды. Балаларым барсы югары белем алды. Менә шуңа күрә мин алар өчен шатлар куанып яшим инде. Менә авылга кайтасыбыз булса, килене бездә әйбәт нитеп тора. Каршалып тора инде әйбәт итеп име. Аннары аныкларны бик яратабыз инде. Менә хәзер инде инсульт кичердем дә, кызым да турып тора. Ул
Керек вакытта даруларны биреп тора инде. Аның аркасында мен хәзергә инде вафат булмый торам. Чөнки кисәк кенә ни булды да инде операциягә кисәк кенә киттеләр дә. Аннары чыккач бик ахыр әйбәт булмый дигәч, бик әйбәтләп медицина чыккач шулай мине дәвалап тора, мин Казанда торам, кызымда торам инде. Кияүбез бик әйбәт. Килгән кунакларның һәрберсенә Фәүзия апа үз куллары белән 2014 елда басылып чыккан "Кузгалалар җанда яралар" китабын бүләк итте. Фәүзия апага алдагы гомердә дә якыннарының кадер-хөрмәтен күреп, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән яшәүләр насыйп булсын. Июльнең соңгы якшәмбесендә илебез буйлап хәрби диңгез флоты көне билгеләп үтелде. Бу көнне район урамнары хәрби киемнәр кигән, үзләренең әләмен күтәргән диңгезчеләр белән гөрләп торды. Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән ир-егетләр алдан сөйләшенгәнчә район хәрби комиссариаты янына җыелганнар. Биредә аларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәни Закиров каршы алды. Океаннарны кизгән егетләр бүген хезмәт иткән елларын сагынып искә ала. Бу бәйрәм ул еллардагы хатирәләрне кабат яңарта. Hazırda kutlayım. Bizim Kızılmışa'da doğmuşken ondan sonra Baltık Denizi'ne yaktım. Marsko şkolunu bitirdim. Ekaterinburg'da. Ondan Baltık Denizi'ne yaktım. Karabil'de hizmet ettim. 5 yıl Karabil'de buldum. Bütün maraklarımda kutlayım. 3 defa püsküde buldum özüm. Sonra dalga pahatlarda yürüdük. Bütün işimizin tazalık, sağlık birimiz var bizden. Sonra yıllar tanış bulsunlar. Bizim gibi mahalleler de yaşarda hizmet etsinler. Bizim gibi. Диңгезчеләр, флот ветераннары, корабльләрдә хезмәт иткән райондашларыбызга җитәкчеләр дә үз чиратында изге теләкләрен җиткерде. Район буенча әлеге флотта якынча 200 кеше хезмәт иткән. Алар тыныч тормышта да флоттагыча дус, бердәм, хезмәттә дә, гаиләдә дә ирләрчә нык, матур яшәү рәвеше алып бара. Рөхсәт итегез барыгызны да район башлыгы Рәис Мөгалишмин ханымның шәхсән үз исеменнән, гомумән Совет һәм башкарма комитеты исеменнән сезнең хәрби бәйрәмегез белән тәбрик итәргә, белгәнегезчә, июльнең соңгы якшәмбесе елда менә шушы бәйрәм безнең үткәрелеп килә. Аңа хәтлек ул мин белгәнчә 25 июльдә булган бугай элегрәк. Хәзер ул менә соңгы якшәмбегә күчкән июльнең. Шуңа да карамастан, бик матур җәйге көндә сез үзегезнең менә шушы хәрби бәйрәмегезне үткәрәсез. Әйтергә кирәк, районда сез иң зур дисәк тә буладыр. Иҗтимагый оешма, безнең Морское собрание Республики Татарстанның филиалы андагы. Безнең бүген 8 сезнең коллегаларыгыз әле Казанга да җиңү паркына китте, анда булган узган чарага республика масштабындагы. Шуңа сезгә беренче чиратта әйтергә кирәк, зур рәхмәт. Үз вакытында сез ветераннар дип әйтсәк тә була, үз вакытында илебезнең тынычлыгын, әнә шушы Россияны 12 диңгез әйләндереп алган, илебез бик зур, шушы 12 диңгездә үзегезнең хәрби хезмәтегез белән илебезне барыгызны да тынычлыкка тотканыгыз өчен. Еще раз всех праздником, здоровья, счастья, семейного благополучия. Диңгезчеләрнең хезмәтләре турында горурланып сөйләрлек, күрсәткән батырлыклары рәхмәт сүзләренә лаек. Бу чарада да аерым ир-егетләр мактау грамоталарына ия булды. Бүген бәйрәмне әйбәтләп каршылыйк, узатыйк. Авыртмыйса, сау сәламәт барыгызга да шуны. Бүгенге бәйрәмдә, икенче алда көннәрдә безнең егетләр, гомеркәсеп үткән егетләр тормышта пример булсыннар, образец булсыннар, саулык итеп йөргәнсен, тынычлыкны яшәргәсен. Яшь поколениеларга пример булырга бөтенебезгә дә давайте исәнлек, саулык. Хәрби комиссарияттан соң диңгезчеләр мәңгелек утка чәчәкләр салды, вафат булган дуслары каберлегенә зиярат кылдылар. Әфганчылар истәлегенә куелган монументта да булырга өлгерделәр. Соңыннан алар иң яраткан урыннары Сәләтле балалар мәктәбендә эшләп килүче хәрби диңгез флоты музеена юл алды. Хәер, алар монда сукмакны суытмыйлар да диярлек. Һәр даим анда булып, төрле очрашулар уздыралар, экспонатларга баеталар. Алар тормышын флотка, хәрби хезмәткә багышлаган кешеләр. Еллар үтсә дә шиксез океаннар, диңгез шавы, көчле дулкыннар үзенә чакыра.
Кичә 2 август көнне һава десанты гаскәрләре көне билгеләп үтелде. Десант дигән горур исемне йөртүчеләр шактый. Зәңгәр беретлар сафларына эләгүчеләр һәрвакыт хөрмәт уята. Олылар да, яшьләр дә аларга хөрмәт белән карый. Безнең районда да һава десанты гаскәрләре көне уңайыннан бер төркем якташ десантчылар зәңгәр беретларын киеп район хәрби комиссариаты янына очрашуга килде. Һава десанты гаскәрләре армияның элитасы санала. Хезмәт иткән ир-егетләрнең һәммәсе зәңгәр берет һәм буй-буй тельняшка киеп йөрүе белән горурлана. Һава десанты гаскәрләрен канатлы пехота дип тә йөртәләр. Хезмәт иткән еллар безнең как таковой десантный служба булгач инде искалардай җиребәк күп. Учениедә көннәрне әйтәсеңме, басуда яшәгән көннәрне үзебез. Менә мин үзем 2 ел служить иттем. 4 ай гына казармада яшәгән. Гел басуда яшәйек без. Палатка корып, учение инде. Ну, десантникка 2 ел гына әзә даже. Бер 3-4 ел булса, настоящий десантник ясыйлар инде. Кыюлыкны арттыра инде. Ул парашюттан сикерү үзе, төрле чагы була, куркан чагында була инде. Төрле чак була. Үзем минем 39 тапкыр парашюттан сикердем. Булай. Нормальный, төрле чак булды. Ике парашют ташлаган җиргә төшкәч чаклар да булды. Псковский дивизияда 92 елдан 99-га хәтле. Шуннан пенсияга чыктым инде. Мин служить иткән дәврдә беренче шин компаниясе башланды. Бөтен сослуживчылар егетләрне затып калды. Беткәч кауша алдым. Как раз мин беренче башланганда 96-да декабрьдә менә килделәр. Мин ул вакытта нарядтайым, дежурный, постоянка части имендә. Самолетка тиеп узаттык. Икенчесендә башланды, мин уже пенсияга киттем вакытта. Десантчыларга теләк шул инде. Чтоб безнең тос бар инде. Чтоб для тех, кто в стропах диләр инде, чтоб хәзер служить иткән десантларга исән-сау әйләнеп кайтсыннар, торган җирләренә парашютлар ачылсын. Шул, булай хәзер ветеран десантларга инде исәнлек, саулык, главное, семьяда тынычлык, дөньялар тыныч булсын. Һава десанты гаскәрләренең туган көне булып 1930 елның 2 августы санала. Шул көнне Воронежда үткән Мәскәү хәрби бүлегенең хәрби өйрәнүләрендә 12 кешеле парашютлы десант бүлекчәсе тактик биремен башкару өчен десантланган. Безнең районнан да әлеге гаскәрләрдә хезмәт иткән егетләр шактый. Парашюттан сикерер өчен икеләтә батырлык кирәк. Төрле биеклектән сикерергә туры килде. 800 метр, 1200 метрда булды диялар. Ничәнче елларда кайда? 27 елда киттем майда, 79-да кайттым. 2нче елга Алла бирсә 40 була. Кайтканга инде. Кайда хезмәт иттегез? Башта Литвада, Кучипкада булдым инде, сержантский школда, аннары Өзбекстанда ел ярым. Шу? Һава десанты менә нәрсәсе белән үзенчәлекле? Һава десанты инде нәрсә дип әйтим инде? Армия инде өйрәтәләр. 2004-2006 елларда служить иттем. Кайтканыма 12 ел. Краснодарский край, город Новороссийск, 7-я гвардейские воздушные десантные войска. Руслан, парашюттан секіру қорқыныш болды ма? Дөресен әйткәндә, беренчесен секергәндә бик куркым дигән, беренчесендә бик куркытмады. Менә соңгылары күбрәк секергән сайын шуләтебрәк, особенно кайтыр алдыннан соңларын секергәндә исәсе генә кайтсам ярый дип. Биеклек күпме сезнең, стандарт күпме? Стандарт безнекендә 1 километр инде. Андывадан да, Ан-12, Ил-76-дан да 1 километрдан ие безнекендә инде. Ул беренче прыжокны белмисең инде, теге баш нәрсә дип әйтим инде. Теге безразличие дип әйтәм инде. Оннары бер җиненче хакытлы куркыта, аннары инде секерәсе килә башлый инде. Ничә тапкыр секердегез? 30.
Десантчыларны тәбрик итәргә килгән район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов район җитәкчелеге шәхсән үз исеменнән дә бәйрәм теләкләрен җиткерде. Сезнең девизда бит «Никто кроме нас» диелгән. Батырлыгыгыз хөрмәткә лаек, бәйрәмегезне дә лаеклы итеп уздырырсыз дип ышанабыз дип ассызыклады. Россия һәм БДБ илләре десантчыларының гадәти очрашу урыннары булып фонтаннар, һәйкәлләр һәм монументлар тора. Рәсми элештән соң райондашларыбыз да мәңгелек утка, Әфганчылар монументына чәчәкләр салып, һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Үзенең хәрби хезмәтен илебез иминлеген саклауга багышлаган кыю егетләребезне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, борынгы җыр уеннарын киләчәк буыннарга җиткерүдә район үзәк китапханәсе каршында эшләп килүче өлкәннәр, Сөембикә клубы әгъзалары үзләреннән зур өлеш кертәләр. Әледән-әле очрашулар һәм төрле темага багышланган ишаралар үткәрәләр. Чираттагысыннан Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. Без инде бүген шушы китапхана каршында милли гореф-гадәтләребезне искә төшереп, аны яңарту, саклау максатыннан шушындый күркәм чара уздырырга уйладык. Менә шушы Сөембикә өлкәннәр, мишәд лукыннары әһелләрен чакырга ниятләп һәм дәген шушы милли гореф-гадәтләребез безнең югалмасын иде, аны торгызсак иде һәм дә аны саклап киләсе буынга да тапшыра алсак иде. Әнә шулай халкыбызның гореф-гадәтләрен барлап, онытмыйча һәм югалтмыйча киләчәк буыннарга илтүдә бик кирәкле эш башкара район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре. Мондый чаралар төрле темаларга багышлана, ә монысы кул эшләрен барлауга юнәлгән иде. Бик бурынгы инде ашъяулык дип әйтикме, бу инде күәсенә ябыла дип әйттек. Без ашъяулык буңа инде 150 ел Картәли безнең шушыны тукыган, үзләренең җирләре булган, алар Леон җитен басулары булган. Шуңар күрә мин инде алып килдем. Аннан менә монысы бөтенебезнең сандыгында бардыр, француз яулыклар. Бу тоже инде Картәлинең яулыгы. Мин аны яңа булса да бер инде шушылай итеп җыеп куйдым. 3 менә шушындый булган, аларның төсләре төрле булган, ләкин бу иң кыйммәтле яулыкларның берсе булып сакланган. Аннан инде менә шушындый безнең сүлгеләр бар иде, һәрберебезгә 3-дән биргәне. Мин инде үзебезнең 3 сүлгене мәктәп музеенда эшләгәндә аны менгереп куйдым. Ләкин орнаментлары төрлесенең төрлечә, безнекенең төрлесе, өчесе дә 3 төрле. Аннан инде авыл илләрендә һәрберегез хәтерли урындыкларга шушындый матур безнең инде киезләр куелайы. Алар бөтенесе дә без кигән күлмәкләрдән җыелган. Менә безнең җиде кыз, җиде безнеке дә монда күлмәкләр бөтенесе аларны саклаган. Менә монысы бигрәк истәлекле. Безнең әти Урта Азиядән алып кайта ярулыны белән материаллар, шушындый шаралны җиде кызга да әни тегеп биреп, сабантуйларга без яңа күлмәкләр киеп чыгаек. Менә алар элек хәзер ласкутный дип яңадан булар кайттылар. Мен инде балаларга үзем дә хезмәт дәресләрендә өйрәттем. Ә монысы инде кровать кырыена куелая, ак материалга. Бу инде апай бәйләгән, Миниса апай, Рамия апайлар, алар крючок белән элек кешеләр кич утырып шушындый инде бәйләгәннәр. Ә монысы инде кроватның бер башына куела, монысы инде тегелә узын ягына. Аннан иң кадерлесе менә монысы инде, монысына тоже моңа инде 150 түгел, монысына тагындан ирек. Карагыз, ничек ак итеп җитенне шушындый хәлгә китерергә кирәк. Андагы узорларны, вафельный узорлар, менә бу борынгы узорларның берсе. Булар инде безнең кулланылышта элек мунчаларга кергәндә ленталарга куела. Урамда җәйге китапхана формасында үткәрелгән бу чараны читтән генә күзәтеп торучылар да, шулай ук гармун тавышын үз итеп килеп, урын алучылар да булды. Үзләрен Казакъстаннан кайттык дип таныштыручы бу ханым рәхәтләнеп биеп тә китте. Ә мондый чараларның кирәклеге хакында Өлкәннәр клубы җитәкчесе Габит Фәхретдинов үз фикерләре белән уртаклашты.
Әгәр дә без белдермәсәк, агитация масса эшләре алып бармасак алар арасында, бу чараларны күбрәк күрсәтмәсәк, төрле урыннарда, төрле бәйрәмләрдә әлбәттә онытачаклар. Аннан соң гореф-гадәтләр яңалары барлыкка килә. Бер нәрсәдә тукталып калмый, гел үзгәрештә кайбер гореф-гадәтләр төшеп калды, сүздә юк. Может, аларны кире кайтарып булмаста, может, кирәге дә юктыр кайберләренең. Менә яңалары хәзер барлыкка килә. Менә аларны өйрәнергә кирәк. Аларны халыкка файдалы иттереп эшкәртергә кирәк, таратырга кирәк, телебезне саклап калырга кирәк, милләтебезне саклап калырга кирәк. Менә шушы нәрсәгә безнең төп максат юнәлгән булырга тиеш. Гореф-гадәтләр барсы дагын шушы милләтне берләштерергә, аның яшәешен тәэмин итәргә, телебезне сакларга, киләчәккә исән калырга. Сабада яшәүче Рәкыйбә апа Гатауллина инде онытыла барган җырларны үз ахаңы белән башкара. Үзем ярларда икән, күзем таңнарда икән, карыйм, һиче күралымым, бәхетем кайларда икән, шыңлы шулпы шетер җырлый, шулпы бәхетен юксыныр, бәхетен юксыныр. Җырлы биюле әлеге чарадан һәркем күңел күтәренкелеге белән таралды. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесе бүгенге көнгә булган тапшыруларын тамамлый. Игез һәрвакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, кичләрегезнең күңелле үтүен телибез.